Видал? Вожа можа кривая рожа привет. Ну, белмим, менә оятсыз анекдот тыңлыйсы килә минем. Син үзеңнең кайсы упкынга төшкәнеңне аңлыйсыңмы соң, бала? Минем тапшыру һәм мин решаю монда нинди биремнәр буласын. Шалтыратма, башка шалтыратма. Барыгызга да сәлам, э, Шалтыратма дигән тапшыру, аның алып баручысы мин Лилия Кадырова һәм безнең бүген кунагыбыз ул Әбри Хәбриев. Әбринең бүген кәефе яхшы шулай бит. Бик әйбәт. Әбри, кагыйдәләр бик җайлы, бик уңайлы. Без сиңа бирәбез 5 сорау. Һәм бу 5 сорауга син дөрес җавап беләсеңме, юкмы, анысы безгә мөһим түгел. Иң мөһиме синең телефоныңдагы контактлар арасындагы дусларың белергә тиеш. Ә белмәсә? Белмәсә, без сине ток белән сугабыз. Һәрбер сорауга синең ике мөмкинлегең бар дөрес җавап табырга, шуңа күрә миңа калса, син җиңәрсең, мин синең өчен, яме? Монда инде башка вариантың да юк. Миңа сине Мин моның нәрсә икәнлеген беләм, чөнки мин бу әйберен, миңа бу әйберне бер тактылар. Кайда такканын сөйләп торма, яме? Ничек куырганын беләм. Телефоныңны миңа бирсәң. Нәрсәгә соң ул сиңа? Синең дусларыңа шалтыратабыз, нәрсәгә соң ул миңа? Мин үзем шалтыратырга тиеш түгелме? Юк, юк, без эзлибез. Мин эзлим, син, син, мин сиңа әйтеп барам. Ә шулаймыни? Хә, Әбринең бөтен Син, кирәк. син монда минем ничә контакт икәнен беләсеңме соң? Монда Әйдә. 4012 номер. Әйбәт, әйбәт, бир. 4000-енә дә шалтыратмыйбыз. Так, беренче сорау. Ә, Син әзерме? Әзерме? Әзер. Әй җир шары бераз әкрен әйлән, язгы кояш синдә ашыкма дигән җырны кем җырлый? Әй җир шары бераз әкрен әйлән. Евгений Александрович беләме бу җырны? Юк, әйдә Асыл ярга шалтыратыйк әле. Асыл ярның үзенәме? Әйе. Синдә бармы аның номеры? Булырга тиеш иде бугай. Асыл яр 2, Асыл яр 2. Кайсы икәнен белмим. Икедер бәлки. Так. Юк, икесе дә Асыл яр 2 дип сохраненный. Менә икесенең берсен шалтыратыйк инде. Әйдә шалтыратып карыйк. Әгәр дә телефон алмый икән, бу саналмый. Ну, икенче номер санала. Синең бер минутың яме? Бер минут эчендә белергә кирәк бу җавапны. Сүзләрен укый аламмы? Асталарын күрәме? Ну, кызганыч. Зинһар, зинһар. Асыл яр. Әй җир шары, бераз әкрен әйлә. Әйдә, үз җырыңны үзең танымасаң. Дип уйлыйм инде мин, мин асыл яр. Дип торабыз инде без дә. Юк, алмады кызганыч. Әйдә. Тукта әле. Ту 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 туга барып җитмәде бит әле. Юк, асыл бу вакытта Асыл Ярхан нәрсә белән шөгыльләнә ул? Белмим мин аны. Мин аны күптән күргәнем. Миңа калса ул ну, егетләрнең шалтыратканында трубкасын алмыйдыр. Дип уйлыйм мин, нишләптер. Ярамаса саналмый барыбер әбри. Синең әле тагын ике попыткаң бар. Раязга шалтыратыйк. Давай шалтырат. Ну, беренчесе җиңел инде монда җыр булгачтын, теләсә нинди татар эстрадасы артистына шалтыратып белергә була. Кода. Кода. Кода, эу. Ни хәл, кода? Кода хәлләр ничава болай түзәрлек. Ярар, мин бер тапшыруда, шалтыратма дигән тапшыруда. Мин сиңа хәзер бер җыр сүзләрен әйтәм, име, син шуны миңа кем җырлаганын әйтеп бирергә тиеш. Уенның шарты шундый, мин җавап бирмим, ә минем дуслар җавап бирә, телефон кенәгәсендәге. Син бу җырның кем җырлаганын белергә тиеш, чөнки син аның белән заманында эшләдең. Әй җир шары, бераз әкрен әйлән. Кем, җыр, кем җырлый әле бу җырны? Кода? Асыл яр. Асыл яр, асыл яр. Рәхмәт, кода, мин сине яратам. Вил Усманов көе. Рәхмәт. Авторлары кирәк түгел, кода. Кем җырлаганы гына кирәк. Давай, уңышлы көннәр. Котлыйм. Давай уңыш көннәр. Пока. Уф. Ну, менә күрдең ничек җиңел, ә син кайгырдың. А, так, киләсе сорау. Хоккейда ничә период һәм бер периодта ничә минут? Хоккейда ничә период, бер периодта ничә мин, бер периодта ничә минут. Шалтыратабыз Зөлфәт Зиннуровка. Так, Зөлфәт Зиннуров. Так, монда Зиннур абый аранжировка. Зиннур Софиуллин, Зиннурик? Зиннур. Зиннурик? Кем ул Зиннурик? Зиннурик ул безнең якын дустыбыз. Ярар. Зөлфәт Зиннуров МТС. Әйе. Так. Шалтыратабыз Зиннурга. Алло. Алло. Телефоның тотмыйм әллә синең? Тавышың ишетелми. МТС ич. Тагын бер шалтыратыйк. Тагын бер шалтыратыйк, әйдә. Секундлары китеп барды, тавышы чыкмады. Юк инде, э, алло дигәннән соң ала. Куягармы? Алло! Вас приветствует автоответчик. Оставьте Нәрсә син? Не, не эшлисең син? Алло, яз, яз миңа. Ә. Аңла. Яз, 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 язырга ярамый. Әбри, давай. Язырга ярамый. Так, хоккей. Әйдә, карыйк әле О, башта бер нигә? ике. Тукта, әйбергә шалтыратабыз. Илсур Шәрипҗановка. Ша- Тукта, әйдә баш бер Башымны катырма, минем электрошок аласым килми. Так, Илсур Шәрипҗанов әйе белә ул хоккейны бик яхшы белә ич. Ул хоккей уйный. Хәзерге моментта. Зиннур белән бергә түгел микән болар? Хамза. Яз, яз, яз. Сөйләшә алмыйм, яз. Вызываемый абонент Все, булды бер әйдә. Әйдә просто пройдемся контактларын. Карыйк әле, кемнәр бар икән. Бәлки килеп чыгар берәр нормальный кеше. Айгөл Бәриева. Юк, куркам. Ник? Хоккейны белмәс дип куркам. Әллә үзеннән куркасың микән дигән идем. Юк, Айгөлнең үзеннән куркмыйм. Так, нинди кызыграк номер бар икән монда? Айдар Мерс. О, аның белән күптән аралашмаган инде мин. Айдар абыйга күптән шалтыратканым юк. Мерста йөри торган Айдар абый кем ул? Айдар абый Мерста йөри торган. Дустың синең димәк, име? Әйе. Так, монда синең туйлар, заказлар. Датлар белән алар бөтенесе дә. Айсылу Габдинова, мәсәлән. Белмидер дип уйлыйм, юктыр. Айсылу Таиланд. Айсылу Таиланд бу минем якын дустым э, Эдикның тормыш иптәше, без Таиландта таныштык. Таиландта торалармы? Юк инде, Таиландта ял итәргә барганда шунда таныштык, шулай кертеп калдырган. Истә калдырыр өчен. Шалтыратмыйбыз. Юк. Белмидер ул, әйме? Белмидер ул. Так, Александр оценка Гута. Нәрсә ул Гута? Каян белим инде, монда 4000-нән артык номер, ул 2005 елдан бирле җыелган номерлар бөтенесе. Алина прожарка татарских клипов. Э, юктыр. Так, киттек дальше алга таба. Монда А, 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 аны үтәбез яме. Әйдә И, мәсәлән. Әйдә озак итмә. Әйдә, әйт, кем бар? Э, Илдар кияү Ыспысмак дигән. Ыспысмак? Әйе, Ыспысмак дип җый. Ы, Ы белән Ö белән. Ы. Ыспысмак. Ы. Ы, Ы. Диләрә бар Ыспысмак. Балар, синең дә ыспысмаклар бигрәк күп кара. Күп алар, династия белән. Илдар брат Ыспысмак Кукмара. Вот шуңа шалтырат әйдә. Кукмарада телефон тотмаса, әбри. Янгын сүндереп йөрмәсә. Сорау исеңдәме? Хоккейда ничә период һәм бер период ничә минут буе бара? Хоккей карыймы малай? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату, братым, ни хәлләрең бар? Әлхәмдүлилләһ, үзең ничек, брат? Аллага шөкер, субханалла. Кара, син тапшыр туры нидә без бер тапшыруда Миңа бер сорау бирделәр. Бу сорауга мин җавап бирә алмыйм. Э, бу сорауга җавапны минем телефон кенәгәмдә булган дусларым җавап бирергә тиеш. Шуңа күрә мин әлеге сорауны сиңа бирәм. Син менә хәзер э, громкий связьдә, каты тавышта телефонда әлеге сорауга җавап бирерсең дип уйлыйм. Хоккей ничә периодтан тора һәм һәр период ничә минут буе бара? Хоккей безнең өч периодтан тора. Положениега карап, периодлар бүленә, 20 минут уйныйбыз, и унбишәр минут уйный торганнары да бар. Афәрин, братым, мең рәхмәт, мин сине яратам. Все, брат. Моны каян тыңлыйсы була? Моны YouTube каналдан карыйсы була. Все, аңладым, миңа ссылкасын җибәрерсең. Яхшы. Кызның туган көне бүген, әйтеп китәрсең. Кызыңның туган көне бүген. Котлыйм. Все. Давай, исән сау. Исәнлектә, давай. Давай, пока. Менә шулай, әбри, бик җиңел генә барасың бит әле син. Аллага шөкер, дуслар әйбәт минем. Сорау. Әмәт һәм Имәнлек метро станцияләре арасында нинди ике метро урнашкан? Үзең беләсеңме? Әмәт һәм Имәнлек метро станцияләре арасында нинди метро станциясе урнашкан? Җиңү проспектымы? Һәм? Ә икәүмени анда? Дубра, Дубравная. Ярар, ансы не важно. Беләсеңме син юкмы, ансы безгә мөһим түгел ич, Әбри. Эльмира Нәгыймова беләме? Каян беләм мин? Әйдә, э, кемгә шалтыратабыз? Монда кирәк Казанда яшәүче кеше кирәк. Казанда яшәүче кеше кирәк, монда тукта, тукта. Һәм метрода Казанда яшәүчесе дә белмәскә мөмкин. Әйе, метрода йөрүче кирәк. Инсаф гашиш. Юк, бу гашиш тартучы инсаф түгел. Безнең Арча педкөллиятендә укыганда э, Илнар Сибагатуллин исемле төркемдәшем, аның кушаматы Гашиши. Бу аның бер туган энесе. Ярар. Гашиш шикелле кап-кара я. Каты каты булды. Так. Ирек брат Галиябану. Юк. А. Кем ул Ирек брат Галиябану? Ничек Бу Арча педагогика көллиятендә укыганда, Арча халык театрында эшләгән вакытларда Галиябану спектаклендә мин Хәлил образын уйнадым, ә массовкада Ирек брат уйнады. Галиябану уйнамагандыр ич? Юк. Так, хатының синең машинада йөриме? Юк. Метрода йөриме? Метрода йөри. Беләм икән. Юк, аннан сорамыйбыз. Так, кипиш, Илфат бар, кипиш. Монысы безнең радионың, Татар радиосының элеккеге тыңлаучысы, Татар радиосы төркеменең төркеменә нигез салучыларның берсе. Костя Электрик. Костя Электрик кем икәнен дә белмим. Ну, скорее всего, ул белә. Бәлки беләдер дә. Тукта, тукта. Әмирхан Вожа дип җый әле. Вожа. Вожа дип җый, Вожа. Или Вожайка дип Әмирхан Вожа. Ие, во. Все, әйдә, киттек. Шалтыратабыз. Таптым. Кем ул Әмирхан Вожа? Бераз. Шакур. Алло. Вожа, можа, кривая рожа, привет. Э, привет, сущички. Чишке. Кара Вожа, мин бер тапшыруда кунакта, миңа сорау бирәләр, тик әлеге сорауга мин җавап бирә алмыйм. Минем якын дусларым, телефон кенәгәсендә булган якын дусларым җавап бирергә тиеш. Мин сиңа сорау бирәм. Шакур бу, Шакур. Беләм Шакур икәнен. Шакур икән, аңламыйча утыра һаман. Өч, өч, өч. А, а. Инде этлектә катнашасың тагы. Менә этлеккә чакырдылар. Кыскасы сорау. Кыз сорау шундый, минем ярты минут вакытым калды. Әмәт һәм Имәнлек метро станцияләре арасында нинди ике метро тукталышы урнашкан? Әмәт һәм икенче Имәнлек арасында. Имәнлек арасында алар так, Әмәт, Имәнлек, проспект Победы тукта, Горки һәм проспект тукталышы. Җиңү. Җиңү Все, вакыт бетте. Шәкүр Җиңү проспекты белән Горки диде һәм бу дөрес җавап. Үләм. Әйбәт. Киләсе сорауга син җавапны бик яхшы беләсең инде, Әбри. Бу иң яраткан телеңнең бөтен белә торган соравын әзерләдек, в общем, әйме? Татар телендәге килешләрне атарга кирәк. Баш киле, ә иялек килеш. Баштан башлана ич инде. Баш килеш, иялек килеш, төшем килеш, юнәлеш килеш, урын вакыт килеш. Һәм? Һәм нәрсә бар әле? Чыгыш килеш. Чыгыш килеш. Катя, сәләт. Юк. Шалтыратабыз Мөнирә Рауфовнага. Әллә кемнәр бар синдә, Мөнирә Рауфовна. Апака. Кем ул Мөнирә Рауфовна? Әйдә, Мөнирә Рауфовна Арча педагогия көллиятендә 5 ел дәвамында безгә татар теле дәресләре укыткан югары квалификацияле мөгаллимә. Ярар. Ул хәбәр дәрестәдер? Юк, ул инде пенсия лаек ялда. Мөнирә Рауфовна, хәерле көннәр, исәнмесез? Тапшыруда икәнен әйтмә. Минем бер минут вакытым бар, мин сезгә бер сорау бирәм, сез бу сорауга җавап бирергә тиеш булачаксыз. Татар телендә килешләрне санап үтегез әле зинхар өчен. Килешләрне санап үтергә, баш килеш, иялек килеш, юнәлеш килеш, төшем килеше, чыгыш килеше, урын вакыт килеше. Мең рәхмәт сезгә, мин сезне бик яратам һәм бик хөрмәт итәм. Ярар. Сау булыгыз. Видал? Видал инде. После гол. Все, молодец. Соңгы сорау. Сорау да түгел, ул бирем. Оятсыз анекдот сөйләргә кирәк. Менә монда миңа калса Шакира шалтыратырга кирәк иде. Ләкин без инде аңа башка шалтырата алмыйбыз. Кем? Менә әйе, аңа әйтергә кирәк, син тапшыруда. Моны YouTube'та бу видео чыгачак. Тик аннан соң безгә претензияләр булмасын өчен име. Һәм ул оятсыз анекдот сөйләргә тиеш. Син үзеңнең кайсы упкынга төшкәнеңне аңлыйсыңмы соң, балакай? Әкрен генә төшеп барганымны юк. Әлегә аңламыйм. Нигә оятсыз? Ну, белмим, менә оятсыз анекдот тыңлыйсы килә минем. Минем тапшыру һәм мин решаю монда нинди биремнәр буласын. Әйдә киттек. Ә мин бу биремдә катнашасым килмәсә. Син инде монда утырасың. Ничәдәсең инде ха? Ну, әйтергә кирәк, яме? Оятсыз анекдот һәм видео булачак дип. И мин шушы тапшыру кысаларында мин шушы аферада катнашам. Ну, оятсыз бит ул не обязательно теге сүгенеп манда или если секс турында, аны бит инде завуалировать итәргә була. Юк, моны синең дусларың анекдот сөйли торган. Айдар абыең по-любому сөйли инде Мерстагы теге. Сын әйтә алмыйм. Бар ич инде теге э, кич белән егетләр белән җыелышып утырганда мунчада сөйләнә торган анекдотлар. Беләләр инде егетләр андый. Анекдот белүче кешеләр күп. Әйдә Раил Садриевка шалтыратырга. Менә бит ничек яхшы. Ул аны ятсыз булса да матур иттереп, Әйе. вуальләштереп Дөрес бирәчәк. әйтәсең. Монда хәтта мин дә телим Раил абыйның телефонын алган. Раил абый, привет, ничек хәлләр? Аллага шөкер, әкрен генә. Ярый, кара, без мин мине бер тапшыруга чакырдылар. Э, бу YouTube'та чыгачак тапшыру. Э, биремнәр бирәләр миңа, телефон кенәгәмдәге якын кешеләргә, дусларга шалтыратып, э, сорауларга җавап бирдерттеләр һәм менә соңгы бишенче бирем э, синдә тукталырга булдым. Ятсыз анекдот сөйләргә куштылар. Ятсыз анекдот. Но зинһар өчен сүгенү сүзләрсез берәр ничек вуальләштереп сөйләп бирә алучы кеше монда бар тик син генә була аласың. Чөнки синең тел байлыгың да җитәрлек, син фәлсәфәче, син тарихчы кеше буларак берәр ятсыз анекдотны йомшаграк иттереп сөйләп бир әле зинһар өчен. Хәзерлекме? Син яздырып барасыңмы? Яздырып баралар менә, әйе. Болай. Короче, бер патша булган инде безнең заманнарда. Ну, император бер кечкенә генә илнең. Ну, үзе ил өчен бөтен нәрсәне эшли ала торган бер. Вот менә хатыны үлгән, карт хатыны яшь хатынга әйләнгән, яшь хатын яшь, капризный, теге бөтен ни шундый мәнфәгатьләр. Бу инде шул хатын бик ярата. Аның нисә теге бар ни мәнфәгатьләрен кайгыртырга тели инде, кемсә иртә белән Иртәнге чәйдә сорый, канәгатьме бәбкәм, нәрсә эшлим тагы? Нәрсә эшлим, мин бөтен нәрсәне эшли алам, мин бит император дип. Ну инде бөтен нәрсә алдыра, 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 аннан бер көн әйтә, Наполеон белән йоклыйсым килә ди. Кем белән? Наполеон белән. Мин аның турында күп укыдым. Соң ул инде күптән үлгән. Ну бит син әйттең, бөтен нәрсәне булдыра алам. И вот, нишләргә? Шул илдәге иң Талантлы Әбри Хәбриев кебек артистны чакыртып алалар. Аңа әйтәләр, менә шундый гонорар сиңа, эшләмәсәң башыңны кисәбез. Шулай, минем хатын белән йокларга кирәк була, Наполеон булып. Теге инде мескен нитә, ризалаша. И төнлә кереп китә хатын янына, хатын түшәгенә. Иртә белән чыга хатыннан сорый император. Ну ничек, канәгатьме син? Ой, төне буе йоклатмады. Андый әйберне күргәнем дә юк минем. Ис китәрлек французлар, оказывается, шул хәтле темпераментный. Ну, булдым инде, канәгатьме хәзер? Юк, минем Гитлер белән йоклыйсым килә. Гитлер белән? Ну, ул да үлгән. Аттилар кеше Гитлер кереп, гримировать кереп китә, Гитлер булып. Иртә белән чыга, ну ничек? Ой, немецләр, ой, Гитлер. Зря сүгәләр аны, ул шундый постельдә, ой. Ну, булдым инде, канәгатьме? Юк. Македонский белән йоклыйсым килә. Ого. Ой, кертеп китә, Македонский белән чыга. Греклар, оказывается, тикмәгә генә ярты дөньяны басып алмаган. Шул хәтле темпераментный. Ну, булдым инде, канәгатьме? Юк. Петр Первый белән. Һәм шулай бер унлап император белән йоклый инде бу. Ага. Шуннан соң сорыйм, ну канәгатьме син хәзер? Минем җаным, бәгырем. Ну хәзер канәгать менә. Только син мине уйлама, мин дивана дип. Юк, инде ничек дивана дип уйлыйм, син мин сине яратам, сөям. Юк, юк, күзеңнән, йөзеңнән күреп торам, син мине дивана дип уйлыйсың. Юк инде, дивана дип уйлыйсың, син уйлыйсың. Ага, менә бу Наполеон да, Гитлер да алар үзләре дип. Алар бит үзләре түгел. Алар берсе дә подписи грим белән ие, чөнки Гитлер бик каты кызып киткәч, аның мыеклары очып китте минем өстә. Син бит инде ул артист, мин бит инде әйтмәдем генә сиңа, син теләгәч. Вот минем хәзер шул артистның үзе белән йоклыйсы килә, гримсыз. Әбри Хәбриев белән. Нишләргә теге артистны чакырсалар яңадан, әйтәләр, гонорарны ун тапкыр күтәрәбез, шулай менә шундый әйбер, или башыңны кисәбез, дип. Үзең булып йокларга туры килә. Теге дә, юк, юк, йоклый алмыйм. Минем справкам бар, хатын свидетель. Мин инде 25 ел как импотент. Постельдә бер нәрсә эшләгәнем юк. Ничек син импотент? Син ун көн буе минем хатынны шуга дип утадың. Шуга дип канәгать. Бер төн йокламыйча, гел секс белән. Әллә кем булып та Наполеон булып китеп бар. Ничек син импотент? Шулай. Үзем булып була алмыйм, ник алай? Ә ничек тегеләр булып була алдың? Анысын үзем дә аңламыйм. Великая сила искусства дип әйтте. Әйбәт. Көчле, көчле. Рәхмәт, Раил абый. Зур рәхмәт, давай. Исән сау, пока. Безнең тапшыру шушы 3 минут эчендә бетерә тиеш инде так-то. Великая сила искусства. Великая сила дружбы дип әйтергә кирәк Әбри турында, чөнки аның барлык дуслары да шундый акыллы име. Субханалла. Сораулар да. Наданнар белән дус түгел. Аллага шөкер. Һәм инде Әбрине бүген бер тапкыр да ток сукмады, чын күңелдән котлыйбыз. Бик кайгырган иде. Һәм безнең беренче кунагыбыз, беренче рекорд, беренче тапкыр барлык сорауларга да төп-төгәл дөрес җавап бирде Әбри. Рәхмәт, Әбри. Әйдә, тест өчен берне. Давай. Тизрәк салды. Блин. Шалтыратма, башка шалтыратма.